Qala alayhi salatu vesselam. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti. La yahillu li muslimin en yahcura ahahu fawqa salasi layalin. Yeltaqiyani feyasuddu haza ve yasuddu haza. Ve hayruhum ellezî yebde'u bis selam. Müslüman kişisine başka Müslüman kişinin 3 günden artık boykotlarga ruhsat etilmey. Очрашканда берсе икенченнән читкә борыла, читләшә. Һәм аларның иң яхшысы беренче булып кардәшенә сәлам биргәне. Мөселман кешесен бойкотлау, ягъни әгәр ике мөселман бер арасында берәр каршылык килеп чыга икән, алар бер-берсенә үпкәләп, алар сөйләшми башлар. Бер-берсенә хәтта сәлам бирмиләр. Бу бойкот була. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, 3 көннән артык ярамый бойкот ясарга мөселман кешенә. Әгәр 3 көннән артык сөйләшми икән, димәк аңа гынах языла. Һәм монда инде әлбәттә мөселман кешесе икенче мөселман кеше дигәндә, монда гаилә әһелләре дә керә. Хатын белән ир, апа белән абый, дуслар һәм мөселманнар. Чөнки синең хатының ул да синең диндәге кардәшең. Синең ирең шулай ук диндәге кардәшең. Бар хәтта шундый гаиләләр айлар буе сөйләшмәгән. Айлар буе бер-берсенә сәлам бирмичә сөйләшмәгән, тартка башканнан соң. Бу дөрес түгел. Бу гынах. Кемдер әйтергә мөмкин, ничек инде 3 көн? Мин булдыра алмыйм 3 көннән соң сәлам биргән. Мин булдыра алмыйм. Минем үпкәм зур дип әйтергә мөмкин. Юк, дөрес түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән икән 3 көн дип, димәк булдыра аласың. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер кашан да үзеннән сөйләмәде. Аңа кем бирде әмер? Аллаһ субханаһу тааля. Һәм шуңа күрә, әгәр мөселманнар арасында каршылык килеп чыкты икән, 3 көннән артык сөйләшмичә, сәлам бирмичә йөрергә ярамый. Һәм әлбәттә беренче булып сәлам биргә җиңел түгел. Кешеләр талашканнан соң беренче булып сәлам биргә җиңел түгел. Ир белән хатын арасында булсынмы, башка кешеләр арасында булсынмы. Ләкин күңелеңдә шундый авырлык килгәндә сәлам бирергә, Пәйгамбәрбезнең сүзләрен искә төшер. Һәм аларның иң яхшысы диде, беренче булып кардәшенә сәлам биргәне. Аңладыңызмы? Әгәр син беренче булып сәлам бирәсең икән, димәк син иң яхшысы буласың. Аллаһу а'лам.